Сездән ничек дип сорыйбыз читкә киткән якташлардан. Әллә без дә бу тормышны башлыйк микән яңа баштан? Әллә без дә биштер асып китик микән сезнең арттан? Назлы җилләр, якты нурлар килә төсле сезнең яктан. Бездә дә шул инде хәлләр, сезгә генә башка төсле. Хәл итәсе мәсьәләләр өйрәнгәннәр өсле-өсле. Шулайыны шулайдыр да тик никтер бер фикер көчле. Нигә соң без алтан кебек сез читләрдә солтан төсле? Киңәш әйбәт. Китәсе юк читкә алып башкайларым. Рәхмәт сезгә читкә китеп кеше булган якташларым.